ирем эшеннән яңа елга тип бирелгән бүләкләрне үзенең эш хакы өлеше тип ният менән ала, шул дөресме? Һәм администрациянан күп балалы гаиләләргә бирәләр бит инде, буның турында нимә әйтерһегез? Гомумән, кардәшләр, бүләк бирешү гадәте ул ниндидер яңа мәсьәлә түгел. Безнең пайгамбарыбыз заманында саллаллаху алейхи вассалам был еш осраган мусламандар еш биргәннәр үзләренең туганнарынамы яки бөтенләй сит кешеләргә диндә булмаһалар да, теге уларны дәгъват өчен, дингә тартыр өчен теге ябыл бүләктәр бирелгән, evet. Һәм шулай ук кафирлар, мусламан булмагандар, мусламандарга бирә торгандар бүләк. Безнең пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассалам хатта биргәннәр бит инде, был билдәле мәсьәлә, бер вакыйга уга теге харык итен китергәннәр, evet, бүләк итеп. Шунан Али радиллаһу анһу ул хатта байрам көне алган, Наурыз дигән байрамда. Һәм мөэминнәр әсәһе Айшанан радиллаһу анһу сорагандар икән, әгәр безгә ошо мусламан булмаган кешеләр байрамдарында бүләк бирһәләр, алырга яраймы дип сорагандар. Һәм мөэминнәр әсәһе Уммул муъминин Айша радиллаһу анһа әйткән, уларның иттереннән алмагыз дигән, ләкин агастарынан ала алаһыгыз. Кыскаһы, теге мусламан булмаган кешеләр үзләренең байрамдарында шул байрамды хөрмәт итәбез дип ниндидер мал салалар икән, ана шул иттән без ашарга тиеш түгелбез. Булай ябай нәмәләр, емеш-еләк, я мәсәлән теге пишня бирәләр, evet, бу байрамдарда еш осрай. Бындай нәмәләрдә алырга була. Ярамай дигән кешеләр тегене һеҙҙе аптыратмаһын, улар дәлилдәргә каршы сыҡҡан булалар. Дәлилдәрҙе әйттек бит инде. Пайғамбар да, сахабалар да саллаллаху алейхи вассалам радиллаһу анһу бындай бүләктәрҙе алгандар. Һәм был теге мусламан булмаган кешеләрҙең динен ныгытыу, байрамдарын ныгытыу тип атталмай. Был мөмкин. Был бер нисек тә уларның байрамдарына тәэсир итмәй, сөнки улар бирә, без барып, мәсәлән, уларга булышлык итмәйбез шул байрамдарын ныгыту өчен. Ләкин, кардәшләр, бында шундый шарт әйттек бит инде, бер шартты ит булырга тиеш түгел, evet. Икенсенән, һеҙҙең балаларығыҙҙа ана шул гайри муслим, мусламан булмаган байрамдарға карата һөйөү, хөрмәт уята торган нәмәләр булмаска тиеш. Еш кына шундай уенсыктар була, яки язалар, мәсәлән, теге котлы булһын шундай байрам тип, ана шул нәмәләргә өйрәтергә ярамай. Бүләктәр араһында ундай нәмә булһа, бирмәүегез хәерлерәк. Мана шулай. Гомумән, кайһы бер нескәлектәре бардыр, ләкин гомумән фәтва шундай, алырга була, әгәр ана шул бүләктәрдә яки был гамәлдә ниндидер исламга каршы нәмә килеп сыҡмаһа.